туган якның мин татарча күрәм. Матурлыгын, җирен, гөлләрен, үтсен әле шул матурлык белән. Бүгенге һәм туар көннәрем, офыкларның якынлыгы шунда, татар чыгып чыга яшым. Ә кичләрен инеш агышында, татарга хас бер моң тоясым. Урманына кирсәм, татар моңын, кырларында киен татарның, Болгарлардан килгән шишмә җырын, татарныкы диеп атармын. Иманым да татарныкы минем, туган җирем бирде изгелек. Шушы җирдә туганнарга бирим изгелекне белеп ин элек. Эй моңлысын безнең татар җире, эй җырлысын халкы татарның. Мин гөл булсам сөйгән халкым өчен, татарчалап чәчәк атармын. Атармын да моңлы бер җыр булып, күңел кылларына атармын. Йөрәкләрдән чыксын моң ургылып, мин бит татар, әйе, татармын.